Татар информ 1990 елдан бері татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Марат Гатович, менә быелгы язгы эшләрен сез ничек бәялисез? Башка еллар белән чагыштырганда, күп еллык нормалар белән чагыштырганда һава торышы һәм эшкә керешү ни дәрәҗәдә? Biz her yılına bir cevaplı qarayız bu meselege. Her yılına zor ümitler bağlıyız. Yoksa indi neticesi türlü yıllarda türlüşe. Bu yılın oңышы için indi küzden kışka kirip etkende көңілдә bir ne kadar bir şu var idi. Tufraqның metr katlamında dım zapası bilen. Гадәттә biz indi oңышлы әйбәт yıllarda ул 200 мм тирәсе запас белән без киреп китәргә тиеш дип саныйдык. Быел без төрле урыннарда төрлечә, хәтта 60-70 мм гына запас булган шундый территорияләрдә бар республикада. Ул бигрәк тә Идел районнары, бу Апас, Кайбыш, Кама, Тамага, Тәтеш, Чүпрәле яклары. Шул ук вакытта менә бу Каманың аскы ягында Әлки, Нурлат, Аксубай, Чистай, Алексеевск һәм Спас районнары тирәсендә дә 100 мм-дан артык түгел иде. Әмма ләкин язның килеше берне кадәр күңелгә җылылык бирде, чөнки күргәнегезчә көчле ташу булмады бит инде. Безнең кышкы явым-төшемнәрнең күпчелек өлеше туфракка сеңде һәм безгә уңыш булдыру өчен дым запасын тулыландырды дип әйтәм. Менә ул мәсьәләдә берне кадәр эшкә җанга тынычлык керде. Дөрес, бик күп чыгымнар сорый язгы кыр эшләре һәм җәй көне чәчүлекләрне тәрбияләү мәсьәләсендә дә без быел ул мәсьәләне чагыштырмача уңышлырак хәл иттек дип саныйм. 12 миллиард сумнан артык субсидияләнгән ташламалы кредитлар алдык. Ул хуҗалык предприятиеләре, бигрәк тә Россия ул хуҗалык банкы белән эшләп инде. Һәм аның өстенә без бюджеттан мөмкин булган язгы кыр эшләренә эшләргә мөмкинлеге булган бөтен ярдәм суммаларын биреп бетерә алдык. Һәм инде әле аның өстенә яңадан үткән елдан аермалы буларак быелның әлегә кадәрге барган өлешендә без инде сөтчелек субъекты бит. Көндәлек безнең 3000 тоннадан артык товарлык сөтебез бар һәм безнең өчен аның сөт бәяләре бик мөһим. Менә сөт бәяләренең узган елгы белән чагыштырганда 3 сум 50 тиен, 4 сум һәр литрына югарырак булуы, ул шулай безгә 2 миллиард сумга якын сөттән үткән ел белән чагыштырганда күбрәк акча киреме тәэмин итәргә мөмкинлек бирде. Мин моны бик яхшы күрсәткеч дип тә әйтмим, чөнки үткән ел искиткеч начар иде сөт бәяләре. Һәм бу вакытта да инде җәйге чорда да бик начар иде. Быел менә ул мәсьәләдә бер никадәр тотрыклык бар. Гәрчә инде үткән ел белән генә чагыштыру ул кадәр зур геройлык түгел, чөнки 3нче ел сөт бәясе быелга караганда да артыграк булган. Аның бит без куллана торган яки авыл хуҗалыгы предприятиеләре куллана торган материаль ресурслар, шул ук ашламасы да, шул ук запас частьлары да, техникасы да, ягулыгы бигрәк тә әйтәсе юк. Алар тик тормыйлар, бәяләре гел үсештә. Шулай булуга карамастан, үткән ел белән чагыштырганда безнең хәлебез тотрыклырак дип әйтәсем килә. Уҗымнарның чыгышы, инде гадәттә без әйтәбез, көздән ничек кергән шулай чыга ул дип, кышның килешеннән караганда шулай, әмма ләкин менә безнең моннан бер атналык бик нык җылытып алды бит инде. 20 градуска кадәр җылы. Ул безнең уҗымнарны уятты, ә менә бу атнада көннәрнең, бигрәк тә төннәрнең -12, -14-кә кадәр суытуы, менә бу уянган уҗымнарга әлбәттә тискәре йогынты ясамый калмас. Менә шушы көннәрдә инде яңадан һәр уҗым басуларына районнарда, һәр хуҗалыкта без инде аерым бер карап чыгуны тәкъдим итәбез һәм шуннан чыгып уҗымның язмышы мәсьәләсендә аерым ниндидер бер карар кабул итәргә туры киләчәк. Берникадәр мәйданнарда, бәлки ишлерәк мәйданнарда да бузып чәчәргә туры килмәгәй уҗым басуларын, бигрәк тә көздән булай да дым булмаганлык белән вакытында чәчелүгә карамастан
соң тишкелгәнлеге белән һәм кышка әзерлексез кирип китеп, аның өстенә быел яз менә теге җылы вакытында уянып, хәзер яңадан салкынга эләккән, мин ул уҗымнарда исән калган булсалар да, ниндидер зур уңышка өмет тотмыйм. Шуңа күрә аларның язмышына безгә башкачарак карарга туры килергә мөмкин. Хөкүмәттән, министрлыктан торган бик күп мәсьәләләрне бу язгы кырышларын уңышлы башкарып чыгу өчен без тулаем эшләп чыктык. Ниндидер дәрәҗәдә авыл хуҗалыгы предприятиеләре, фермалар алдында мин үзебезнең йөзебезне кызарырлык дип әйтмим. Инде менә хәзер бүгенге көннән санасак, республикабызның Иделнең өске ягы районнарында да инде чынлап торып кирип китәргә мөмкинлек бар. Без алдагы атнаны кызып эшли торган, язгы кырышларның кайнап эшли торган атнасы булыр дип уйлыйм. Бу безнең гадәти килә торган еллардан бер атна тирәсенә берникадәр иртәрәк кузгалган кебек күренә. Шул ук вакытта менә мондый кояшлы көннәрдә дым югалмасын өчен безгә бик оешкан төстә дым каплатып алыр, аның мәйданы бик зур. 2,5 миллион гектардан артык мәйданда гына бу эшне эшләргә кирәк. Инде уҗымнарны, күп еллык үләннәрен тукландыру мәсьәләсендә сүз дә юк. Зур киеренке, зур күләмле эш бурычы тора. Әмма ләкин техниканың хәзерлеге, күрелгән чаралар безгә аны уңышлы башкарып чыгарга мөмкинлек бирә һәм без моңа ышанабыз. Менә оператив мәгълүматларны карасак, авыл хуҗалыгы сайтында 2 районда бик аз ашлама тупланган әгерҗе һәм Ширмешән. Бу районнарда ниндидер теге уңышка ситуацияны үзгәртеп буламы яки анда? Әлбәттә, бүген үк әйтеп була. Бүген инде ашламасы ташка үчәрлек кенә булган районнар яки хуҗалыкларда җәй нинди килүгә карамастан, аның әле искиткеч безнең өчен уңай килүенә карамастан да, әгәр дә шулай була язса да, бу хуҗалыкларда, бу районнарда әлбәттә зур уңыш булмаячак. Әле аның өстенә фаразлар буенча әле җәйне үткән елга кебек берникадәр корылыклырак явым-төшемнәр мәсьәләсендә килергә мөмкин дип фаразлыйлар бит. Ашламаны без булай да саныйбыз, ул корылыкка каршы тору өчен иң төп факторларның берсе дип. Чөнки су туфрактагы ул транспорт. Ул туклыклы матдәләрне эрегән хәлдә үсемлеккә тамырына җиткереп тапшыручы. Әгәр дә синең бирергә азыгың, ризыгың юк икән, ул үсемлеккә чәчүлеккә үсү өчен, уңыш булдыру өчен, әлбәттә, анда күбрәк су кирәк була. Ул су белән дә кытлык икән, ул чәчүлек әлбәттә зур уңыш вәгъдә итә алмый. Инде бүген үк без ул хуҗалыклар, ул районнар мәсьәләсендә әйтә алабыз. Дөрес, аның һәркемнең үз сәбәбе бар. Инде берәү дә миңа ашлама кирәкми, мин аны алмыйм дип әйтми. Һәрберсенең сәбәбе финанс кыенлыкларына терәлгән инде. Кемнәрнеңдер элекке кайтармаган кредитлары бар. Кемнәрнеңдер узган ел хуҗалык елы үрнәгеннән чыгып, аларның банклар алар белән эшләргә ризалык бирми, кредитлар бирү мәсьәләсендә. Кемнеңдер башка кыенлыклары, кемдер менә бу банкротлык процедурасын үтеп барырга мөмкин. Андый хуҗалыклар республикада бар. Бу очракта мин үзем дә Әгерҗе эчендә, Ширмешән эчендә, Югарыслан районы эчендә, Кама тамагы эчендә, алар безнең бармак белән саный торган бер 5-6 район, елның елында шундый авыр хәлдәгеләр. Әлбәттә, мин алар өчен борчылам. Югыйсә без быел киеренкерәк бурыч куйган идек үзебезнең алга. Чәчүлекләрнең һәр гектарына 70 килограмм тәэсир итү көче белән ашлама туплау кирәк дип. Күпчелек районнарыбыз моңа иреште һәм ирешеп килә. Менә 5-6-7 район буенча менә син үзең кузгаткан ул борчу минем күңелдә дә бар. Культуралар буенча ниндидер үзгәрешләр көтелмиме? Кайсы культураларга күбрәк чәчеләчәк былтыр белән чагыштырганда? Без ниндидер кискен чәчүлекләрнең мәйданнарның структурасында кискен үзгәреш кертү турында планлаштырмыйбыз. Инде соңгы елларда безнең менә шу табигать төрешенә бәйле рәвештә дә безнең үзен үзе аклаган чәчү әйләнеше бар. Шуңа күрә без шушы тәҗрибәгә тупланып эшләячәкбез. Бодай мәйданнарда шул чама, шул дәрәҗәдә булачак. Арпа яки инде борчак мәйданнары да дөрес борчагын арттырырга кирәк.
Кузаклы культураларны әле бер шактан тышта кайбер кирип бара торганнарын көчәйтү безгә комачауламас иде. Чөнки ул туфракның уңдырышлыгы эчендә алдагы ел көзгө чәчү торган культуралар өчен илгәреш басулары буларак та бик кирәк. Зур үзгәреш көтелми. Инде менә бу рапс, көнбагыш кебек культураларны аларның әле өлгереше көзнең ничек килүенә бәйле бит. Шуңа күрә ул мәйданнарны алар табышлы дип әйтеп, аларны 3-4 мәртәбә мәйданын киңәйтеп булмый, чөнки көзге хәлдә үзеңне кыен хәлгә калдырырга мөмкин. Я ул өлгереп җитмәскә мөмкин, өлгерсә дә син аны алып өлгерә алмаска мөмкин. Көзе ничек килүгә карап, шуңа күрә ул мәйданнарда менә соңгы елларда үзенең аклаган күләмдәге мәйданнарда игәшәкбез. 100 мең гектардан артыграк мәйданда безнең рапс белән көнбагыш мәйданы бер никадәр артыграк та булыр. Әлбәттә, ул культуралар алар һәр елны алар ликвид культура буларак аның бәясе дә әйбәт. Ул үзенең үз кыйммәте белән дә сату бәясе белән чагыштырганда үзен үзе аклый. Әмма ләкин әйткәнемчә, аларның вегетация сроклары зур булу сәбәпле көскене өлгереп җитү куркынычы төрле дәрәҗәдә. Шуңа күрә шул принципларга нигезләнеп эшләячәкбез. Берничә ел элек программа кабул ителгән иде, Теплица хуҗалыкларга ярдәм буенча. Бу программаның нинди сез нәтиҗәләрен күрдегез һәм хәзердә ярдәм күрсәтеләме шул дәрәҗәдә? Безнең югары технологик дәрәҗәдә җиһазланган теплицалар белән шөгыльләнүчеләр бик күп түгел. Хәтта Майский теплица комбинаты да артык киңәюдән курка. Гәрчә соңгы елларда ул үзенең бик күп мәйданнарын элекке технологияны яңартып, өстәмә яктырту белән эшләнә торган биегәйтелгән яңа теплицалар төзү белән шөгыльләнде. 8 гектарга якын өстәмә яңа мәйданнар кертеп. Инде вак фермер хуҗалыкларыбыз, алар гадәттә бит инде сезонлы теплицалар белән шөгыльләнәләр. Аларга безнең махсус ярдәмебез бар. Анда һәр квадрат метрына безнең 30 сум дигән шундый ярдәм программасы бар инде. Аның өстенә менә бу теплица яңартучыларның шушы корылмаларының чыгымнарына без 50%-ка кадәр субсидия бирәбез. Моның белән әле соңгы вакытларда күбрәк мавыга башладылар җиләк-җимеш белән шөгыльләнүчеләр. Алар телендә инде ул туннельле теплицалар дип атала. Анда җиләк тизрәк өлгерә, мулрак уңыш бирә һәм авырулар, бөҗәкләр белән зарарланудан да күбрәк саклана. Шуңа күрә күбрәк зуррак мәйданнарда алар моның белән кызыксыналар. Бу ел гына да менә бу юнәлештә безгә 30 гектарга инде мөрәҗәгать булды. Менә бу җиләк-җимеш белән шөгыльләнүчеләр арасында. Россиядә соңгы елларда күп мәйданнарда теплицалар төзелде. Мин әйтәм, ни дәрәҗәдә алар үзен киләчәктә аклар. Чөнки безнең бит инде чит илләр белән шикләр ачыла бара. Шул менә безнең Төркия белән дә, Иран белән дә, аның өстенә шушы теплица куя торган булсаң да, Ставрополь яки Краснодар краенда, яки Астрахань, Волгоград тирәсендә, анда үз кыйммәте, анда җитештерелә торган яшелчәнең әлбәттә ул очсызрак һәм ул хәтта безнең якка кадәр китерәсе булса да, ул продуктны, ул товарны үзенең чыгымнары күзлегеннән аклый. Шуңа күрә без инде чагыштырмача салкын як буларак һәм кояшның да җитәрлек булмавы безгә яктылык чыгымнарында, җылылык чыгымнарында күбрәк тотарга безне мәҗбүр итә. Менә хәтта безнең инде искиткеч дәрәҗәдә җиһазланган Майский комбинаты аның үзенең энергия үзәге булу сәбәплегенә ул бүген үзен шушы югары табышлы дәрәҗәдә тотала. Россиядә бар мисаллар гыйбрәтле инде соңгы елларда төзелеп, үзен үзе аклый алмаган һәм табыш эшләп китә алмаган комбинатлар да бар. Шуңа күрә бу мәсьәләгә безнең бизнес структуралар берникадәр саграк карыйлар. Җиләк буенча 30 гектар дип әйттегез. Әлегә күпме? Бу мин 30 гектарга безгә мөрәҗәгать булды теплицалар кору турында җиләк өчен.
Җиләк мәйданнары республикабызда бик күп. Менә безнең Ситдиков Илдар дигән егетебез бар бит инде. Аның моннан бер 6-7 ел элек булган инициативасы белән республикада ул кирип китте. Башта ул үзендә шундый бер проектны гамәлгә куйды. Аннан соң менә Әлмәт районы һәм шәһәренең башлыгы Айрат Хайруллин белән берлектә алар уртак килешү белән анда башта Яшелчә проекты, аннан соң Җиләк проекты эшләделәр. Һәм аларда матур гына кооперативлар оештырып, алар үстерү генә түгел, аны саклау, сатуга хәзерләү, урнаштыру мәсьәләсендә дә матур гына эзлекле логистик үзәк булдырдылар. Аның өстенә менә Буада безнең Әлки ягында, республикабызның бик күп районнарында 3-5, 10 гектар мәйданнарда безнең алар бар. Безнең республикабызда, минем уйлавымча, 500-700 гектардан да ким булмаган мәйданда инде хәзер җиләк белән шөгыльләнә. Хәтта соңгы елларда алма бакчалары интенсив уңышка исәп тота торган технологик дәрәҗәдә шулай. Алма бакчалары проектларын гамәлгә кую белән дә шөгыльләнә башлады. Менә ул мәсьәләдә дә куандыра, чөнки безнең табигать шартларында алма ул җимешнең инде бездә өлгерә ала торган культурасы бит. Шуңа күрә бу очракта без һичшиксез үзебезнең продукциябызны булдырырга тиеш. Менә андый проектлар Әлмәттә бар безнең, андый проектлар Буада бар безнең, андый проектлар Питрәчтә планлаштырыла. Алар үрнәгендә безнең инде менә бу күрсәтә торган ярдәм субсидияләрен исәпкә алып кызыксынучылар күбәеп бара. Менә сөт турында әйтсәк, Россия регионнары белән чагыштырганда бик зур күләмдә сөт савабыз. Шул вакытта әгәр бер сыердан савуны карасак, бер унлап төбәктә бездән бер сыердан савылган сөт буенча күпкә күбрәк. Менә бу безнең теге тәнкыйть ителергә мөмкин өлкәме, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә. Потенциал күпме? Әлбәттә. Мәгълүмат бик күп икән үзеңдә. Бу мәсьәләне әле мин инде 2 мәртәбә күптән тулгы узган киңәшмәләрдә дә күтәрдем. Без үзебез беренче субъект, бер сыерның продуктлыгы буенча мактанырлык эшебез юк. Сәбәп нәрсәдә? Без гомумән республикада бу базар мөнәсәбәтләренә йомшак кирергә тырыштык бит инде. Без авыл җирендәге шул ук сөтчелек, терлекчелек тармагы белән шөгыльләнә торган фирмаларга эш урыннары буларак, аларны саклыйк, авыл таралмасын дигән исәптән без аларга ярдәм чараларында шулай күз алдында тотып, аларны сакларга тырышып килдек. Менә күрше тирәләрне карасак, безнең күпчелек күршеләрдә элеккеге 90-нчы еллар белән чагыштырганда әйтик, савым сыерлар саны 4-5 мәртәбә кимгән. Менә безнең күрше Мари Республикасында күпме савым сыер бар дип уйлыйсың? 15 мең савым сыер бар анда. Әйтик, Чувашиядә, Түбән Новгородтамы, Самарада, Саратовта. Самарада 20 мең савым сыер бар. Саратовта шулай ук 20 микән, 25 мең микән инде. Хәтта вакытында безгә караганда да күбрәк сыер асраган. Безнең күрше Башкортстан Республикасында да безнең авыл хуҗалыгы предприятиеләренекенә караганда аларда 2 мәртәбә савым сыерлар кимрәк инде. Мин ни өчен әйтәм моны? Биредә үзенең табышлыгы ягыннан үзен үзе саклый алмаган фирмалар, алар инде бетә барып, кешеләре генә исән калып, кешеләре үсә бара бит инде. Республикабызда да без әгәр дә бер 40-50 мең сыерны киметәбез икән, бу фирмаларда киләчәктә өмет юк дигән авылларда. Әлбәттә без анда меңләгән кешене эшсез калдырырга мөмкин. Шул вакытта безнең республика буенча сөтнең гомуми җитештерү күләме артык кимемәскә мөмкин. Продуктлы буенча без сикереп беренче унлыкка менәргә андый мөмкинлегебез бар. Дөрес, бу мәсьәләдә уйлап бетерергә кирәк. Ул урыннарда зыянга эшләтергән фирма да булырга тиеш түгел. Шул вакытта халык та эшсез калырга тиеш түгел. Бәлки менә синең дә менә шу фикереңне исәпкә алып, бу төбәкләрдә халыкка эшле һәм ашлы булу өчен бүтән төрле эшчәнлек тәкъдим итеп, безнең төрле проектлар бар бит инде. Гаилә фермалары, башлап җибәрүче фермерлар өчен дә, кооперативлар өчен дә, һәм бу очракта авыл хуҗалыгы юнәлеш дип кенә дә ябышып ятмаска кирәк, башка төрле һөнәр өстен юнәлешләр дә булырга мөмкин. Һичшиксез
ул фирмалар киләчәктә үләргә тиеш. Аларның киләчәге юк. Гомер буе без дә аларны тартып бара алмаячакбыз. Сөт бәясе дә бит бер елны уңай, икенче елны тискәрерәк дигән шикелле. Шуңа күрә безгә үзебезгә әле карар кабул итәргә кирәк. Нишлибез бу хуҗалыклар белән? Һаман да түзеп торыргамы, әллә инде булар буенча безгә кискенрәк карар кабул итәргәме? Менә сез тәкъдим иткәндегез бит авыл җирендә күбрәк йорт торак төзергә дип. Сез ничек уйлыйсыз? Менә бу бит кайбер өлкәләр буенча эшли, анда табиблар буенча, әйтик, укытучылар буенча. Бу шул әйбергә генә китермәйме? Менә кеше йорт төзи, әйтик, мәтәгә билгеле бер срогы беткәч, кабат шәһәргә китеп бара. Калдырып буламы йорт төзеп? Йорт төзеп кешене калдырып буламы монда? Әлбәттә, бер тораклы гына итеп тә кешене ул җирендә бәйләп тотып булмый. Торак ул әле яшәү урыны гына. Аның өстенә көндәлек яшәп тору өчен адәм баласына чыгана кирәк, шулай бит инде керем кирәк. Бу очракта торак мәсьәләсендә хәл итү бик кирәк. Аның өстенә андагы кеше эшле һәм шөгыльле булсу өчен эш урыны кирәк. Һәм ул эш урынында аңа шәһәрнекеннән ким булмаган күләмдә эшләп алырлык хезмәт хакы булдыру мөмкинлеге тудырырга кирәк. Менә шушы комплекслы чараларны күргән очракта, әлбәттә, авылны киләчәген өметле итеп була. Авылда яшәү кызыграк, дөрес. Авылда үз тамагын туйдыру өчен дә мөмкинлекләр бар, әлбәттә, һичшиксез. Әмма соңгы елларда авылда яшәүче халыкның да кеше материалының сыйфаты үзгәрә бара. Инде ул адәм баласы үзенә җайлырак, җиңелрәк тормыш сайларга хаклы. Шул күзлектән чыгып караганда, менә бу социаль көнкүреш шартлары мәсьәләсендә дә торак кына түгел. Ул мәсьәләләрдә дә әлбәттә авылда шәһәр белән шартларын тигезләргә тырышырга кирәк. Ул тиз генә бәлки мөмкин була торган чара түгелдер. Әмма ләкин аларны югарырак, колачлырак күләмдә эшләргә кирәк ул мәсьәләдә дә. Менә шул ук торак мәсьәләсендә дә мин президентта үткән киңәшмәләрнең берсендә ул проблеманы күтәрдем. Чөнки безнең республиканы гомумән тулы бер организм дип карасак, безнең республикабызның иң эре зур ике шәһәрендә, әйтик, Казанда һәм Ярчаллыда, аның өстенә карасак әле бар бит инде безнең Түбән Кама, Әлмәт, Яшелүзән, Чистай, Бөгелмә кебек шәһәрләрдә бар бит әле. Алар да шәһәр. Безнең торак төзелешенең 80% шуларда. Аларда 80% республика халкы яшәми. Димәк, без бу шәһәрләрдә күбрәк торак төзибез икән, ул торакка авыл җиреннән күбрәк кеше кызыксынып киләчәк. Без яңадан да авылны кешеләр белән тәэмин ителешендә ярландырачакбыз. Һәм минем фикерем булды, ул тәкъдим әлегә менә өйрәнелә, президентның күрсәтмәсе буенча төзелеш министрлыгында, президент каршындагы бюджеттан тыш торак фонды белгечләре тарафыннан бездә менә бу торак фондының ресурсларының һәм аның торак төзелеше мөмкинлекләрен авыл җирендә эшләрлек кадәргә китерергә кирәк. Безнең авыл җирендә социаль ипотека да эшләми. Чөнки авыл җирендә хезмәт хакы белән, андагы мөмкинлекләр белән ул ипотекага керү таләпләрен үтәп булмый. Биредә авыл өчен һәм авыл җирендә яшәүче бик күп кешенең беренче взносны түләргә дә мөмкинлеге булмаска мөмкин. Бигрәк тә яшь гаиләләрне, без бит күбрәк аларны калдырырга кирәк дип сөйләшәбез анда. Менә бу мәсьәләләрдә авыл җирләре өчен торак төзелешендә аерым бер йомшартылган һәм уртача керем белән яши торган авыл кешесенең мөмкинлегенә туры килердәй торак программасын безгә әлбәттә эшләргә кирәк. Мин өметләнәм моңа, чөнки моның башка чарасы юк. Елдан ел бу проблема сузылган саен, авылда проблема, эшче кешеләр белән тәэмин итү мәсьәләсендә проблема, ул кискенләшә балачак. Үзендә 4 миллион халкы булган Татарстан бит инде үзенең терлекчелек фирмаларында үзбәкләр, таҗиклар белән эшләргә тиеш түгел. Сез татар атларын
урысча итәргә кирәк дип тә әйткән идегез бит. Менә бу без беләбез инде бу милли горурлык та тагын нәрсә, ни сәбәпле менә безгә кирәк бу милли атлар? Рәмис, без синең белән татар егетләре бит инде. Исеме белән татар нәселле аты дип сөйләшәбез икән, әлбәттә ул беренче милли горурлык. Без аның белән зур табышлы да була алмабыз, итле дә була алмабыз. Әмма ләкин үзебезнең бер милли символ буларак ат бит инде ул безнең гомер буе бигрәк тә татар милләтенең ул гомерлек юлдашы. Шуңа күрә бу очракта без вакланмыйча, мөмкин булган чыгымнарны кызганмыйча, инде менә берничә ел дәвамында эшләп ул исемле ул рәсми документны булдыра алганбыз икән. Россия авыл хуҗалыгы министрлыгының махсус экспорт комиссиясе раслады бит инде аны. Безгә аны елның-елында арттыра барырга кирәк. Һәм аларның дәрәҗәсен үстерергә кирәк. Дөрес, алар бәлки сабан туйларында, ат чабышларында да, яисә җигелеп эшли торган йөк тарту эшендә дә алар шаккатыра алмыйлардыр. Бәлки киләчәктә менә шул атларның нәсел сыйфатын яңадан да үстерү мәсьәләсендә дә мөмкинлекләр бар бит әле. Мин бу мәсьәләгә бары менә шул үзебезнең милли бер традициябезне кузгатып, аны яңадан бер үстереп җибәрә дигән максаттан гына карыйм. Без моны шулай эшләячәкбез. Тагын бер сорау бар иде, менә без Тукай туган көн алдыннан сөйләшәбез. Безнең язучыларда башка кешеләр еш кына шундый сүзне әйтә, менә аэропортка да Тукай исемен бирдек, бер генә герой булмаска тиеш дип. Сезнең үзегезнең менә Тукайга мөнәсәбәтегез ничек, сезнең фикерегез бардыр бит инде менә Тукай турында, Тукай исемен ишеткәндә ничек кабул итәсез сез аны һәм менә шушы мәсьәләгә фикерегез ничек? Әлбәттә инде үзебезнең мәктәп яшенә җитеп, беренче алифбаны кулгаттып, тел өйрәнә башлаганнан дип әйтик, без Абдулла Тукайны туган телебезнең символы буларак кабул итәбез бит инде. Менә күңелгә ул беренче мәктәп бусагасын атлап кергән бала күңелендән улай шулай кирип калган. Дөрес әле без укыган малай чорларда Тукайның бөтен әдәбиятын, аның бөтен иҗатын чынбарлы белән улагыта чыгармаганнар иде бит инде. Аны хәтта чорында дингә каршы сөйләгән рәвештә дә китереп биргәннәр иде. Әмма ләкин менә еллар үтә торып, Тукай иҗатына киңрәк анализлар, киңрәк ачыклык кертә барганнан соң, аның чыннан да искиткеч милләт җанлы һәм тел кадерен белеп, һәм ул телнең фәлсәфи нишкәлеген, иштәлеген дәрәҗәсен шуның кадәр дәрәҗәдә югары таныган һәм шуны үз теле белән халыкка җиткерә алган шәхес буларак кабул иттек бит инде. Мин турыдан-тур менә татар телен саклау, аны үстерү, аның камиллеген яңадан да күтәрү мәсьәләсендә без көн сайын Тукай белән очрашабыз. Күңелебез белән көн сайын Тукай белән очрашабыз. Һәм менә Тукай образы аша без күңелебезгә сеңдерергә тиеш ана телебезнең, туган телебезнең, безнең ниндидер матди ихтияҗыбыз түгел, безнең күңел ихтияҗыбыз буларак, яшәү рәвешебез, ул безнең менә рухи байлыгыбыз буларак кабул итүебезне таләп итә. Менә минем Тукай образын күз алдына китерү менә шулай. Дөрес, инде бу сөйләшүебезнең Тукайның туган көннәре якынлашу уңаеннан да инде республикабызда милләт җанлы һәм туган телебезнең дәрәҗәсен, аның менә матурлыгын әдәбиятта, сәнгатьтә, шигъриме, прозаик юнәлештәме бик матур итеп күрсәтә белгән шагыйрьләр, язучыларыбыз бик күп. Әмма инде чишмә башында әлбәттә Тукай. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.